Яңа елның беренче көнендә матур сәламны без мөхтәрәм якташыбыз Роберт Ахмәт улы Ягудинга юллыйбыз. Бүген ул үзенең олы 80 яшьлек юбилеен каршылый. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән аны дуслары, Ягудиннар гаиләсе, Рушан Идиатуллович һәм Сания Адылгәрәевна, балалары Наил, Рафаил һәм Гөлнара гаиләләре белән котлыйлар. Иске кулатка эшчеләр бистәсендә гомер кичерүче якташыбызны район күләмендә белмәгән кеше дә юктыр. Ул узак еллар район үзәк хастаханәсендә табиб булып хезмәт итеп, халыкның сәламәтлеген саклау өчен күп тырышлык куйган кеше. 1940 елның 1 гыйнварында Галия Шаһит кызы һәм Ярулла улы Әхмәт Ягудиннар гаиләсендә көтеп алынган уллары булып дөньяга туа. Сугыш чоры баласы буларак аның да әтисе гади агроном булып эшләгән чакта 1940 елда сугышка чакыртыла. Шушы зәһәр сугыш әтисен аның 1942 елны мәңгелеккә тартып ала. Әче бәрелештә ул каты яраланып вафат була. 2 яшьлек кенә бала буларак ул әтисенең төсен дә нык кына хәтерләмим ди. Барысын да әнисенең сүзләреннән генә искә ала. Әнисе аның гомере буе укытучы булып эшләгән. Сугыш һәм сугыштан соң авыр елларда күрсәткән олы тырышлыгы өчен, хезмәттәге батырлыгы өчен дигән почет билгесе ордены белән бүләкләнгән. Әнисе аны тыллыкта үстереп, ата-анасы татытмаса да, ятимлекне тоймыйча, Роберт Ахметович бик акыллы бала булып үсә. Кечкенәдән үк аңа ана сөте аркылы туган ягына мәхәббәт, кешеләргә карата ихтирамлы булу кирәк дигән төшенчәләр күчә. Ул яшьли ук тормыштан үз урынын табып, халыкка кирәкле кеше булырга тиеш дип саный үзен. 1958 елда Иске Кулатка урта мәктәбен тәмамлап, Буа шәһәренең медицина училищесына укырга керә. Аны уңышлы бетереп, фельдшер белгечлеге алып, 60-63 елларда Яңа Зиминча фельдшерлык-акушерлык пунктында хезмәт итә. 60-68 елларда Казан дәүләт медицина институтының стоматология бүлеген тәмамлап, Иске Кулатка үзәк хастаханәсенә эшкә керә. Шушы урыннан 40 ел эшләп лаеклы ялга китә. Ләкин тик тора белми торган кеше аннан соң да 10 ел буена улы Ленарның стоматология кабинетында эшләвен дәвам итә. Хәзер инде туганнары, дуслары белән рәхәтләнеп аралашып яши. Олы яшендә булуына карамастан, ул һаман районыбызның җәмәгать эшләрендә активлык күрсәтеп яши. Аны район сәхнәсендә дә, төрле чараларда да яшь күрергә була. Ул кешенең тән сәламәтлеген генә түгел, җан сәламәтлеген дә төзәтә ала торган иҗади шәхес. Кулына гармун алып, ул күңелләргә сихәт, рәхәтлек исти белә. Дустыбыз кешеләрнең олысы кешесе белән дә уртак тел таба. Аның гаиләсе дә үрнәккә куярлык. Тормыш иптәше Галия Ярулла кызы белән институтта укыганда ук танышалар һәм 1968 елда гаилә корып, инде 52 ел гомер итәләр. Татулыкта 2 балаларын үстереп, җәмәгатькә файдалы шәхесләр иттеләр. Алар әти-әнисенең эшен дәвам итеп, кызлары Гөлнара акушер-гинеколог буларак медицина фәннәре кандидаты дәрәҗәсенә иреште. Уллары Ленар әтисенең эшен дәвам итеп стоматолог булып эшли. Ә инде оныклары Альберт, Рафаил һәм Артур өчесе дә илебезнең югары уку йортларында белем алалар. Бер сүз белән әйткәндә, әлеге гаилә үрнәк өлгесе. Без бүген чын күңелдән гаилә дустыбызны, фикердәшче, туганда якын булган кешебезне чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә тормыш иптәше Галия Ярулловна белән тигезлектә, исәнлектә, 100 яшьләренә кадәр җитеп, оныкчалар күрү бәхетенә дә ирешсеннәр. Котлы булсын юбилей бәйрәме. 80 тулу, олы шатлык бит. Шушы бәхетләргә тиктеренеп, 100 яшеңә кадәр барып җит. Һәрбер иртә килсен шатлык алып, куандырсын бала, оныклар, дусларыгыз булган Ягудиннар тик исәнлек теләп калалар. Гомер юлы матур узылган ул. Сокланырлык эшләр эшләнгән. Олы шәхес булып шушы яшькә хөрмәтләргә төренеп җителгән. 80 яшь ул инде яшьлек түгел. Картлыкның да җитте күзләре. Көлеп торсын бары шатлыгыннан дустыбызның моңлы күзләре. Хөрмәтле Роберт Ахметович, гаилә дусларыгыз Ягудиннар сезгә ихластан олы бәхет теләп, матур юбилейгыз белән котлыйлар һәм бүләккә күркәм җыр юллыйлар. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
tutunur yoktur yarları. Sıramış ol bizden sıramı ol tuktavlar yoktur jayları. Tutunası kile yarlarına ey tizlegi bir yılgası. Birge üsken yeşti dallarıma tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına ey tizlegi bir yılgası. Birge üsken yeşti dallarıma tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası idi yarlarına Gümür yılgaları cütesul Kire barıp bulmayı gömerlerini Gider gedip jirge kildik sul Tutunası kile yarlarına Ey jitizle bir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına Ey jitizle bir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Hey hop! Ömer yılgası. Ağım sular ağa yarı Kala yarda üsken tallarım Üten bise ütsin eydeğimir Ezilmesin yine yollarım Tutunası kile yarlarına Ey jitizleğimir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına Ey jitizleğimir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunasam alarsınmaz mı? Hey hop! Ömer yılgası.